Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Tatarlar tapşırığının bugünkü çıkarılışında biz sizin itibarınızga uzgan atnada bulgan kayber video materiallarını kabatlap görsetirimiz. Olar sizin itibarga layık. Studiyada min Nisaf Abdullah. Tataristan Respublikası Premier Ministri Urunbasarı Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şura Reisi Vasil Şeyhraziyev jetekçiligindagi delegatsiya Amurdağı Komsomol şəhərində buldu. Onda bolgan uçrashuvlar haqında to'liq Laysana Sadriddinova video yazmasında. Biz səyahətimizni Rusiyanın Irak künçüğüşündə devam etəmiz. Onun baş qalası Xabarovsk bolsa, əminət tatarlar köpləb ömür etüşü şəhəri ul Amurdağı Komsomol. Mında nəqminə 90 yıl elək bizim millətdaşlarımız şuşu şəhərini türgən, mındağı zavodlarını türgə edib kelib urnaşalar. Həm bugünkü güngə qədər ömür etələr. Краевой Сабантуй с участием губернатора. Вот вчера Василий Гаязович был губернатор на приеме. Порешали, что в этом году будет здесь Комсомольский на Амуре региональный Сабантуй. А в 25-м году Алаберсат. Здесь, если, конечно, Татарстан примет, Татарстан, наш президент, наш уважаемый Руслан Нургалиевич, если примет решение, что провести в 25-м году юбилейный наш здесь федеральный Сабантуй. Вот ждем, надеемся. Вот, Rızıklarını kabul edip, eydəgiz, uzarız türdən. Hoş geldiniz. Biz 90 yıl elek komsomollar düzəlgən Amurdağı Komsomol şəhərində, onun özəgində urnaşqan kitabxanasında, bugün burada Irak Künçüğüş okrugu vəkilləri qatnaşında oturuş uza. Ni üçün nəqminə əligi şəhərdə bunun səbəbi bilgili. Çünki bunda indi köptəndən Tatar uyuşması işli, İskitmiş matur məşidləri var. Qısqası, bunda Tatar izi yarılıb yata. Komsomolskiga Tatarlar olar türlü tübəklərdən türlü vaqtlarda kelib urnaşqanlar. 30-cı yıllarda avul менә гаилә алар төзелешкә, яңа төзелешләргә күчеп килгәннәр монда. Яисә менә репрессия чорларында бит инде теге кулаклаштыру, колхозлаштыру чорларында куылганнар. Менә шулай килеп монда урнашып, яшәп калганнар. Һәм шулай ук армия сафларында хезмәт итүче егетләр мондагы яшәгән кызларга өйләнеп, гаилә корып, алар шулай тамырланган безнең төбәктә. Аннан башка да инде менә яшь белгечләр килеп, монда төзелгән заводларда эшләп, безнең авиация заводы бар, самолетлар эшли торган завод инде. Шунда инженерлар күпләп менә советлар чорында шулай төпләнеп калганнар. Бүген биредә Ирак Көнчыгыш федераль округының татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашу. Конгресстан килгән кешеләр белән очрашканда туганнар белән очрашкан кебек булабыз. Яхшы фикерләр без алып кайтырбыз. Алла кушса, Алла бирсә. Федераль округтагы милләттәшләр белән очрашулар 2018 елдан бирле үткәрелә. Утырышлар татарларның этник һәм мәдәни үзенчәлеген саклау мәсьәләләрендә иҗтимагый берләшмәләрнең эш тәҗрибәсе белән уртаклашу, шулай ук Татарстаннан читтә яшәүче татар халкының рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерү максатыннан оештырыла. Очрашуда Саха-Якутия Республикасы, Забайкалье, Приморье һәм Хабаровск крайлары, Сахалин өлкәсе татар иҗтимагый берләшмәләре вәкилләре катнашты. Алар Ирак Көнчыгыш федераль округы төбәкләрендә татар оешмалары эшчәнлеге турында докладлар белән чыгыш ясадылар. Без исә алар белән аерымда аралаштык. Монда ул бер-беренең белән күреп сөйләшү үзе бер гомер диләр. Чөнки бу безнең Ирак Көнчыгыш бик зур өлкәләр ул. Наверное, ярты Россия, шуңа күрә без монда бер-беребезне җыелышып, бер-беребез белән сөйләшеп, бер-беребез белән аңламаларны аңлатып, Барбар алга барабыз, эшләрбез. Өметләр бар, шулай булгач, туктап калмабыз дим инде. Менә бүгенге утырыштан яңалыклар алдыгызмы? Олдым, бик зур рәхмәт безнең Бүтән дөнья татар конгрессына. Утырышта 2021 елга йомгак ясалды һәм 2022 елга эш планы турында фикер алыштылар. Быел берничә мөһим чара көтелә. Алар арасында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы, Бүтән дөнья татар конгрессы төзелүнең 30 еллыгы, Бүтән дөнья татар конгрессының 8-нче съезды. Менә без монда яшибез. Теге
Üksüz bala kibikler. Mene bulmasın eli, üde etisi bulmagan simyada da, etisi bulman üksüz bala kibik bitindi. Bizning eti bizde var. Allah'a şükür, bizning büyük mene bütün dünya kongresi, bizning prezidentimiz şu kadar hürmetli. Şuna göre biz Tataristan'a karab durabız. Biz barımızda halkımıza hizmet ederiz. Şu 30 yıl negizinde indi bizning uyuşmalarning qaybirlari, yaş uyuşmalar var, qaybir uyuşmalar indi ko'pdan ishlaylar 30, 40, 50 yillar deb chet ellarda deganda tag'in aytasim kelaydi, bizning eng zo'r diaspora ol bizning O'zbekistonda. O'zbekistonda bugun 240 minglab tatar yashaydi. Andan indi Qozog'iston 200 mingdan ortiq, andan Kirgiziya, butun illar ketadi. Yevropada bizning yashaydi 100 minglab tatar, ham ular bilan ishlarga yengil bo'lsin uchun biz endi o'z vaqtida Yevropa alyansini tuzib, shular aşağı biz onda da ko'pgina choralar o'tadi. Васил Шайхразиев чарада катнашучыларга Бүтүн дөнья татар конгрессының төп проектлары турында сөйләде. Җәлил укулары бәйгесе, Идел йорт төбәгара татар коллективлары конкурсы, татарча диктант һәм мин татарча сөйләшәм акциялары, татар кызы халыкара конкурсы, татар КВН лигасы, төбәк яшьләр форумнары һәм башкалар. Узган ел 42 меңнән артык кеше Җәлил укуларында катнашкан. Очрашу татар иҗтимагый оешмалары активистларын бүләкләү белән тәмамланды. Мин дә әлбәттә үземнең ягымнан кулымнан килгәнен барсын эшләргә тырышам. Рәхмәт моңыма, рәхмәт халкыма. Дәвам итәрбез. Ләйсән Асадретдинова, татарлар, Амурдагы Комсомольский шәһәре, Хабаровский крае. Татар әдәбиятының 8 томлыгы язылды. Аны Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты әзерләгән. Анда Кылгалидән башлап бүген көндә иҗат итүчеләр хакында язылган. Басмаларны беренче чиратта Татарстан язучылар берлегендә тәкъдим иттеләр. Яңа хезмәтләр белән Айзат Шаймарданов танышты. Хатırlasayla бик мөһим. Үкенгән урыннарыгыз бармы? Әдәбият галимнәрендә дә, язучыларда да сораулар күп. Татар әдәбияты тарихының 8 томлыгын беренче итеп нәкъ менә Татарстан язучылар берлегендә каләм әһелләренә тәкъдим иттеләр. Әлеге серияны әйдәп барган галимнәргә Раул Рахмани, Әлфәт Закирҗанов, Дания Заһидуллинага җавап бирергә туры килде. Менә язучы Ләбиб Леронда сорау туган. Мәсәлән, Рөстәм абый мин галим барандаймы? Мин караштырып белән чыктым. Ул кирип киткән драматург буларак. Аның димәк сез драматург булып кертәсез икән, димәк инде ул шагыйрь буларак бу хәтле әллә кем түгел. Чөнки Фәйзуллиннар янында, Нәтхалислар янында эшләре янында Рөстәм абый юк, ул драматургия кергән. Аның бер драматург әсәре алынган, мисал өчен. Шул ук вакытта Казри Сибгатуллин юк, мисал өчен, әйме? Ләбиб Леронның сораулары менә алда булып узган бәхәстә мине бераз гына гаҗәпләндерә. Без алып килгән хезмәт ул әдәбият тарихы. Ул әдәбият тарихы. Ягъни ул татар халкының әдәби процесс тарихы дигән сүз. Бер халыкның әдәбият тарихында да халыкның 700-800 мең язучысы кергән әдәбият тарихы язылмый. Менә әдәбият тарихы китабы ул 2 төп өлештән тора. Анда күзәтү өлеше, обзор темалар бу хакта Раул абый да әйтте. Алар зур бер тарихи чорның рухи, мәдәни, әдәби барышын буйлап, иҗтимагый тарих белән янәшә салып күзәтәләр. Һәм шуннан соң әлеге чорда аерылып торган әдипләрнең иҗаты портрет буларак бирелә. Вахит Имамовның сораулары бар. 90-нчы еллардан соң безнең татар әдәбиятында ихтилал әдәбияты туды. Milli azadlık için güreş edebiyatı tutu. Менә ул безгә кирәк иде. Менә моны ассызыклап әйтү. Безнең кул булып яшәмәгәнне исбатлар өчен менә безнең ана шул 90-нчы еллардан соң чыккан әдәбиятны бәләкәй генә бер бүлек итеп язып булса да күрсәтсәк артык булмаган булыр иде. Татар әдәбиятының 8 томлыгы 2014-20 еллар аралыгында Татарстан дәүләт программасы нигезендә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият, сәнгать институты тарафыннан язылган. Узган ел ахырында соңгысы басылып чыккан.
8 китап та 1500 дәнәдә һәм китапханәләргә, уку йортларына таралып өлгергән инде. Әйтергә кирәк, 1984-2001 еллар аралыгында татар әдәбиятының 6 томлыгы сериясе чыккан иде. Ләкин галимнәр аның искергән большевиклар идеологиясе йогынтысында язылуын әйтеп тәнкыйтә тотты. Анда безнең октаплар калу, аның методология нигезендә барбар марксистик ленинчил идеология чагылышы да урын алган иде. Һәм байтак әдипләре безнең иҗаты читтәрәк калган иде. Мисал өчен Гаяз Исхакый исемен әйтү үзегенә дә аңлашыла дип уйлыйм мин. Татар әдәбиятын менә бөтен байлыгында, тулылыгында мөмкин кадәр объектив бәяләп, киң җәмәгатьчелеккә яшь буынга җиткерү теләге. Әдәбиятыбызны иктер шур этапларга бүлгән вакытта икегә аерып карау күзәтелә иде. 20-нче гасыр әдәбияты 20-нче йөз башы ул бер дәвр кебегрәк, инде октябрьдан соң без яңа әдәбият барлыкка китердик дип, әлеге бай 1000 елдан артып киткән тарихы булган әдәбиятыбызны бер бүтән процесс итеп карыйбыз. Совет чоры әдәбиятын язган вакытта мөхаҗирлектәге әдәбият искә алынмады, тиешенчә. Һәм менә аннан соң язган вакытта да әле тиешенчә алынмый. Безнең бит менә шушы октябрь инкилабыннан соң да читтә эләккән Гаяз Исхакый да, аннан соң Хусейн Хәсән Хамидулла, аннан башкалар алар шактый гына. Алар үз иҗатларында 20-нче йөз башына 19-нче йөзгә хас булган шушындай проблемаларны, мәнфәгатьләрне күзәтеп язды. Иң беренче милләт проблемасы. Һәм аларның менә шушы язганнарын безнең ничектер менә октябрьдан соңгы әдәбият тарихларында тиешенчә урын алмый. Һәм аннан соңгы томнарда тиешенчә урын алмый. Мәсәлән, мин ул мәсьәләләрне шактый гына өйрәнгән, махсус шөгыльләнгән кеше. Менә бу ягын теге соңгы 2 томда ничектер? Мин караганнарында әле алар тиешенчә исәпкә алынмаган. Элекеге 6 томлыкны урынлы-урынсыз тәнкыйтьләмәскә чакырды профессор Фуат Галимуллин. Ул әлеге яңа серияны, яңача язуны әле 90-нчы еллар башында ук күтәрелгәнен сөйләде. Мөхәммәд абыйны карагыз, Совет чорында иҗат итсә дә, аның әсәрләрендә рәсми идеологиягә табынып язылган әсәрләр бармы? Юк. Анда язучыларыбыз күпме иде безнең? Ягъни анда хәтта Хади Такташка карата да инде тискәре фикерләр белдерелде. Менә аның име беренче шурын алырга кирәк, икенче шуры инде анда идеология, гасырлар, минутлар, киләчәккә фатлар име. Шул рәвештә. Ләкин без бик дөрес юнәлеш бирде Мансур Хәсәнович, алай итәргә тиеш түгел идек. 8 томлыкта беренче бүлек Кулгалидән башлана. Аннан Алтын Урда, Казан ханлыгы, Россия империясе чоры. Шулай итеп, бүгенгә кадәр татар әдәбиятының үсеше, әдипләре, агымнары тасвирланган. Бәлки 21-нче гасырны кертергә дә кирәк булмагандыр монда. Чөнки ул үзегез беләсез, әдәбият сәясәт белән дә бәйле, төрле иҗтимагый агымнар белән дә бәйле. Шәхеснең инде урынында, инде әле иҗтимагый вазифаларына да бәйле. Шуңа күрә бәя биреп менә бүгенге көн язучыларына ул менә безнең әдәбият тарихына керергә тиешме, яисә кермәскә тиешме, әле теге иҗат портреты буларак әйтәм мин. Монда әлбәттә күзәтүләрдә Ләбиб телгә алган кешеләрнең барысы да кергән. Шуңа күрә минемчә бәлки 7 том белән Очрашу ахырында бәхәсләр дә булып алды. Аерым алганда, соңгы томнарда рус телендә иҗат итүче татар язучылары турында мәкаләләр басылган. Язучыларны Гүзәл Яхинаның да телгә алынуы бурычы тудырды. Менә Гүзәл Яхина монда кергән дип әйтү ул тамырдан дөрес түгел, чөнки Гүзәл Яхина монда кергән. Хәзер 1 секунд әйтәм мин аның нәрсә икәнен, Фәрит. Монда бары тик рус телле татар язучылары дигәндә Гүзәл Яхина әсәрләре тискәре мисал буларак телгә алынганнар, ягъни татарлык юк дигән мисал буларак телгә алынганнар һәм ул Гүзәл Яхина татар әдәбият тарихына кергән дип әйтергә мөмкинлек юк монда. Юк, керми. Нигә татарлык юк? Татарлык баранда? Вакыт дәвам итеп битерсәм, һәм менә ни өчен рус телле татар язучыларын кертүдә, гомумән 8-нче томда хәзерге әдәбиятны алу-алмау мәсьәләсе дә ул безнең өчен бик бәхәсле булды. Һәм рус телле татар язучыларын керткән вакытта без бары тик мин татар
мин татар менталитетлы, мин татар дөньясы хакында язам дигән әсәрләр керде рус телле язучыларның. Һәм сез шул материалны карап, минем бу сүземә ышанырсыз. Әдәбият галиме Дания Заһидуллина сүзләренчә, әлеге 8 томлыкны кабат бастырачаклар. Беренче, икенче томнары быел яңадан дөнья күрәчәк. Аларга берникадәр үзгәреш тә керер дип көтелә. Борынгы татар әдәбияты тарихында төгәллек кертәсе урыннар бар икән. Моны Дания Заһидуллина бәйсезлек алган башка төрки республикалар мирасны бүлешүе белән аңлатты. Татарлыкны саклап калырга кирәк диде ул. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Гади авыл егеті Юнир Бакиров Оренбург өлкәсенең Колчым авылында дөньяга килә. 18 яшында Афган сугышына эләгеп бер кулсыз кайта. Әмма ул язмыш сынауларына бирешми, Казанда югары уку йортын тәмамлый, төрле дәрәҗәле урыннарда хезмәт итә. Соңрак аның гаиләсенә бер юлы берничә кайгы килә. Бакировлар гаиләсе турында Оренбургтан хәбәрчеләребез репортажында. Бакировлар гаиләсендә Минзифа Абдулхак кызы һәм Гайфулла Абдулла улының медаль орденнарына уллары Юнирныкы да өстәлә. Тик әти-әнисенә алар тыныч тормышта намуслы хезмәтләре өчен тапшырылса, улларына Кызыл Йылдыз ордены, медаль за отвагу Афган сугышындагы батырлыклары өчен. Соңгы совет солдаты Афганстан җирлегенә чыгуга 33 ел тулды. Афган сугышы вакыйгаларын төрлечә бәяләргә мөмкин, әмма без аның турында онытырга хакыбыз юк. Бу сугыш хәрәкәтләрендә 6000-гә якын оренбурлык катнаша. Шуларның 82-се илләренә кайтмый, 4-се хәбәрсез югалган. Бу сугыштан туганнарына һәм якыннарына әйләнеп кайтучыларның берсе 19 яшьлек Юнир Бакиров була. Уң кулы пилшадан юк иде. Тәннәре шилтер кебек, иләк кебек инде. Ише ул үпкәдә осколка алмадылар, нинди уңайсыз урында. Әнисенең изгәләнгәнен күргәннән соң 19 яшьлек Юнирның әйткән сүзләре Минзифа апаның әле дә хәтерендә. Әни, мин яшәячәкмен, укыячакмын, кеше булачакмын, всем смертям назло диде. Әйткән сүзе шул булды. И шул сул кулын язырга өйрәтеп, сол қолын оқып, готовиться етіп, Қазанға университетқа оқырға кетті. Қазанның юридик факультетына оқырға кірі, тулай тұрақта яши. Тәугі вақытларда бик ауыр болды. Лекциялар бар вақытта язырға керек. Меңа обедні мен язып үлгере алмайм. Қай вақытта ручкаларымны сындырып, шығып кете тұрған ем. Шуна оқытушы ортан шығып, сонан готовить ете тұрған ем деп. Оқып кетті, тәуге ел шул хәтле ауыр болды дейді. Шунан инде үйрәнеп кетті, оқып кетті, әйбәт оқыды, конечно. Укуны тамамлау белән Йорчаллыда судья булып эшли. Оннан Баулыда судья суд рәисе була, гаилә кыра. Ләкин сугыш яралары Юнирга тыңгылык берми. Аның коллегалары килделәр. Ул вакытта аңарга без сине Москвага китәбез. Операция сатабыз йөрәгеңә. Син исән каласың дип. Ул вакытта килен 6-7 айлык беременная. Мин аларны семьяны ташлап еракка китмим, монда булам дип бармады. Бала бары туалмады инде. Апкайтып монда күмдек инде. 1993 елда 29 яшьлек Юнир арабыздан китә. 3 елдан соң әтисе Гайфулла бакыйлыкка күчә. 1996 елда иптәшләре Юнирның әнисеннән рөхсәт сорап авылга кайтырга булалар. Нәкъ улының иптәшләре кайтасы көнне Бакировларның йорты яна. Теге егетләр кайттылар инде, 3 машина белән 12 малай. Малай дип әйтеп булмый, кайсы судья, кайсы прокурор, кайсы адвокат, шундый иллегал, шундый яхшы егетләр кайтып, кайсы кайда йоклап, икенче көнне кайтып киттеләр, монда таракай түгел бит инде. Зиратка барып, сакмар уйна төшеп, кулларына килгәнчә инде ярдәм биреп безгә кайтып киттеләр инде. Минзифа апаның улы Фәрит белән кызы Сөмбел гаиләләре белән район үзәгендә, Сорыкташта яшиләр. Кече улы Фәритнең кызы Арина әбисендә еш кунак. Күршеләре Рәшидә Фазлыева да Минзифа апаның хәлен белеп тора. Шол шешле ананың кайгысында да, шатлыгында да алар бергә. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Татарлар. Белем истәргә бер кайчанда соң түгел, хәтта пенсияда да.
Қазақстанда яшәүче милләттәшләребез диссертация аклый. Тулырак алдағы сюжетта. Мин өзем Нөрке авылы Балташ районы Башкортстанда туып үстем, татар гаиләсендә. Әти-әниләремдә, зурәтиләремдә бик дини кешеләр иде. Оларның намаз укыганнарын карап, Құран сүрәләрен тыңлап, шул вакытта бик тиз хәтергә керә торган иде. Хәзерге вакытта интернеттагы рухи практика турында мәгълүматларның күп булуын исәпкә алып, хаталарны булдырмаска куркып, Җәннәт Әсгать кызы теология буенча белем алырга булды. Иң башта 2016 елда Казан шәһәренең Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга кергән иде. Аннары 2017 елда Россия Ислам университетына күчте. 2 ел арасында бакалавриатны тәмамлап, магистратурага укырга керде. Минем магистерский диссертацияның темасы дини оешмалардагы балаларның ялын оештыру һәм уздыру. Балалар хәзер интернет челтәрләрендә утырып, гаджетларда утырып, үзләрен спорт ягыннан да, башка яклардан да белем алуга да вакыт тапмыйлар. Шуңа күрә минем шушы диссертацияда карап, ничегрәк балаларны алдап, сулдап, шушы дини якка да, үзебезнең гореф-гадәтләребезне дә өйрәтеп, ничек шушы интернет читләреннән вакытларын әзәйтергә. Диссертация әзерләгәндә кыйныклар күп иде. Әлеге тема буенча материаллар булмау, антиплагиат белән тикшерү һәм башкалар. Әмма дулкынлану һәм олы яшьтә булуына карамастан, Җәннәт Әсгать кызы фәнни хезмәтен 5-леккә уңышлы яклады. Инде бу тема буенча, теология буенча балаларның ял итүе, дасук инде иң беренче минем эшем дип исәпләнә. Диссертация яклау мөмкинлеге өчен үзенең фәнни җитәкчесе Гөләз Галәвиевага, электрон һәм дистанцион укыту директоры Илшат Нәҗиповка һәм университет ректоры Рафик Мөхәммәтшинга зур рәхмәт белдерә. Нигә дисәгез, ул кеше миңа беренче юлны күрсәтте, шушы институтка килергә, аннан инде үзем әкертенә укыдым. Һәр вакытта мин аның ул миңа үзенең җылы карашы белән әйтеп, өйрәтеп торганнары бүгенге көндә дә бик рәхмәтлемен. Шуңа күрә киләчәктә төрле категориялары балаларның буш вакытларын оештырырга планлаштыра. Алдагы көндә Аллаһ Тәгалә рөхсәт итеп, риза булып, үзебезнең шул яшел борынгы татар мәчетен төзеп, шушы балаларны, үзебезнең балаларыбызны мәчеткә кертеп, дини яктан, рухани яктан да белем биреп, үзебезнең балаларыбыз инде югары дәрәҗәдә үстерергә ниятлибез. Әдилә Тухбәтова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакстан. Шәһәрдән авылга Ижауда торган Әлмир Закиров Әгерҗе районының Татар Шашадысы авылында ат фермасы ачкан. Хезмәттән куркмый ул. Гомер буе авыр техника белән идарә иткән. Теләге үз эшен җәелдереп, халыкны эш белән тәэмин итү. Тулырак алдагы видео язмада. Менә шулай йөримен инде ике арада. Ижау белән авыл арасында итәсе килмәй, кайтып җитәм Ижевскига. Уже иртә белән монда уже киләсем килә. Әлмир Закиров көн сайын 200 чакрым ара үтә. Тик юл ераклыгы куркытмаяны, авылда ат фермасы ачу теләге 3 ел элек үк барлыкка килә. Булачак җирне туган ягында Татарстанда эзли. Тырыш, максатчан эшмәкәр теләгенә ирешә. Ферманы Әгерҗе районы Татар Шашадысы авылында ача. Монда где-то 1300 гектар диделәр инде ул җирләрне. Шуларның бер 300 гектарын менә чистарттым инде. 1 метрлы агач янда 1-2 ел 1-2 ел гына ул берничә ел инде аларны пешәнен юл тирәсеннән азрак чабыштырган булганнар. Но мин шул юлларны анда серона 1-2 ел чапмаганнар пешәннәрен. Мин аларны агачларыннан айырып прессовать итеп бардык инде. Алдан Зур мәйдандагы җирне эшкәртү өчен заманча техника да кирәк. Закировның хуҗалыгында моңа кытлык юк. Ул 30 елдан артык үзенең шәхси трактор йөк машиналарында эшли. Техникалар минем бөтен әйбер җитә. Шуңа 3 белорус кына бар минем. Сельхозтехникалар, пресс-подборщик алдым өр-яңгыны, ворошилка алдым, косилка алдым өр-яңгыны, тоже бөтен әйбер өр-яңгы инде. Әнә шулай һәр яктан да үҗәт булган милләттәшебез ферманы 1 ел эчендә киңәйтә, үстерә. Бүген биредә 50-дән артык ат тота. Булар яннан ничек китәсең инде? Үзләре магнит кебек тартып торалар алар. Менә бит алар мин кайткачтан киләләр минем янга. Бөтенесе җыелышып килә, төреп алалар мине. Яраталар. Иң мөһиме, киләчәктә авыл халкын эш белән тәэмин итәргә мөмкинлек булачак. Авылларның киләчәге эшмәкәрләр кулында ди ул. Менә шундый безнең ише
фермерлар килеп, менә шулай курыкмачы эшләүчеләр булса, менә шулай исән калдырабыз бөтен авылларны. Инде хәзер үк Әлмир Закировка татар шашадысында яшәүчеләр рәхмәтле. Үз тракторында ул авыл юлларын чистарта, төзекләндерү эшләрендә ярдәм итә. Ходай ярдәм итсен аңа. Менә су башняларында киләтәм дигәндә ул нигә эш урыны булыр яшьләргә, хотя бы. Авылда йөриләр менә бер сизалар. Шушылай маллар асраса ул яшәргә тиеш. Мал булмаса ул юк инде ул. Киләчәккә эшкуарның максатлары зурдан. Теләге ферманы киңәйтү, яңа бина төзү, атлар санын арттыру. Тагы бер хыялы тулысынча шәһәрдән авылга кайтып төпләнү. Әгерҗе районыннан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Кайда яшәсәк тә бер-беребезгә терәк булып яшик. Сау булыгыз.